Oh. Нинди сосал, нинди тәмле. Ей, жәмәғат, көрдіңіз ме инде мен нинди тылсым иесі? Солай, міне, яздан бірлі алма піш, ауызға түш деп, күзге қатлік қышқырып отырдым сихірлеп. Міне күз жетті. Аллаға шүкір, күз бигрек мотор рәқат ел фасылы инді. Күннері қияшлы тұрғанда бигректі. Бұйыл міне алмағашым нинди алмалары білән сүйіндірді менің мотор қайым. Әгіл жемішін әйтесі де Хуш исләре, міне қазір рәхәтләніп, өзіміз татар шайттырып, алмалап, гүл жемешләп шәй ішсәң дә була. Сіз білесіз ме? Алма білән гүл жемеш, алар бит туғаннар. Нәрсе алып тұрадығыз? Шанмайсыз мені? Алар гүл шәшәклілер ғайләсіне кірі. Аман шанмайсыз? Жоқ ма? Алайса келесі видеоны қарап алыңыз әлі. Dostum, senin әти-әниең, әби-бабаң, апа-абыең һәм энең белән сеңлең булган кебек үсемлекләрнең дә туганнары була. Мәсәлән, киң һәм нык имән каштан белән букның якын туганы. Имәннең дә, каштанның да, букның да шикләвекләре бар. Ә бу кайын, ул шул кадәр матур һәм нәфис. Аның туганнары зирек, күк агач һәм шикләвек куагы. Шыршы белән нарат бер-берсенә бик охшаган. Икесе дә ылыслы, мәңге яшел агачлар. Алай гына да түгел, алар туганнар да әле. Бербет, ак шыршы, карагай кебек үк наратлар гаиләсенә керәләр. Җимешле агачларның да туганнары күп. Мәсәлән, алмагач, груша, айва, миләш һәм дүңкәлнең якын туганы. Ә менә слива яки кара җимеш, шафталу, өрек, шия, төше шия белән бер туган. Алар барысы да төшле җимешләр бирә. Ә син беләсеңме? Бу җимешле агачларның барысы да гөлчәчәкләр яки розалар гаиләсеннән. Достым, хәзер бер-берсенә туган булган башка үсемлекләрендә карап үтик. Беләсеңме? Ананас белән сазлык буенда үсеп утыра торган җикән камышы туганнар икән. Алар икесе дә бөртекле үсемлекләр гаиләсеннән. Дөге белән бодай кебек. Бу фисташка. Тәме белән шикләвеккә тартым булса да, фисташка шикләвек түгел, ә төшле җимеш. Нәкъ үзенең туганы манго кебек. Бу көнбагыш. Ул кояшның үзенә охшаган. Кояш нурларына үрмәләп, кояшка карап үскәнгә, аны шулай атаганнар да. Ә син беләсеңме? Ул без болын кырларда күрергә күнеккән цикорий, ягъни хиндыбаның якын туганы. Алар икесе дә ашкарыйлар гаиләсеннән. Менә шулай, дуслар, яшелчә җиләк җимешләрендә үз туганнары була. Ышандыгызмы инде? Беләсегез килсә, менә яшелчәләр арасында помидор кыяры бар бит әле. Кыярның туганнары кабак, таш кабак, кавын, карбыз. Ә менә шул помидорны дисеңме? Бәрәңге, помидор, баклажан, тагын берсен унутып та җибәрдем инде. Хәтерне яхшырта торган дару алган идем, тик шуны эчәргә генә онытам шул инде. Үзегез ашыкларсыз. Шулай шул, менә галимнәр, минем кебек галимнәр, бер туган, бер гаиләлеккә кергән яшелчә үсемлекләрне бергә утыртырга куша. Бер тирәдә утырганда, алар уңышны мулдан бирә икән, мулрак бирә икән. Шулай, туганнар булганда, менә бит ике туган бергә гөрләшеп утыра. Яшәү дә рәхәтрәк, тормыш кайгылары, авырлыклары да сизелми кебегрәк. Шулай, туганнарның кадерен белергә кирәк, аларны сакларга, хөрмәт итәргә кирәк, дусларым. Туган дигәннән кай әле? Дустым гына түгел, туган дустым, бер туганым Дахи Галимовичка шалтыратып алыйм әле. Алло, Дахи энем, хәлләрең ничек? Яхшымы? Менә әле алмадан сиңа шалтыратам.